Тукай қойтқан. Әйе, Тукай қойтқан. Кім айтты? Бір мұсафирдан ишеттім. Бүгінгі тантанаға Тукай өзі келді. Сценарийның быйылғы үзенчәлеге бұл. Тамашашы шулай бір мезгілде бейік шағир яшәгән шырға қайтты. Залда язучы шағирләр, сәнгать әһелләре Тукай премиясына быйылғы кандидатлар һәм мәртәбәле бүләкне башка елларда алган шәхесләр. Туган тел көне, Тукайның туган көне белән аларны республика рәисе Рөстәм Миңнеханов котлый. Тукай киләчәктә дә милләтебезнең рухи һәм иҗади үсешен яктыртучы маяк булып торачак. Zaman bizden alda tuğan tilini, bay tarihi medeni mirasını saklау meselelerin koya. Яңа буынларга milli тәрбия бирүнең уңышлы юлларын табу бурычы да көн үзәгендә. Бу юнәлештә мәгариф, фән, мәдәният, сәнгать эшлекләренең иҗади эшчәнлеге мөһим рольгә ия. Аларның иң зур казанышлары Абдулла Тукай исеменә дәүләт премиясе белән билгеләп үтелә. Быелгы лауреатларны игълан итү минутлары килеп җитә. Аларның исемнәре бүген республика рәисе указ имзалаганнан соң гына билгеле булды. Тукай премиясе 1958 елдан гамәлдә. Дәүләт бүләге җәмәгатьчелек тарафыннан югары бәяләнгән, үзенчәлеге белән аерылып торган, милли мәдәният үсешенә зур өлеш керткән әдәбият һәм сәнгать әсәрләре, фәнни ачышлар өчен тапшырыла. Быел аңа 13 кандидат дәгъва кылган иде. Кумысникова Наиля Халит кызына. Милли темага багышлап күн мозаикасы белән иҗат ителгән паннолар сериясе өчен премия халык рәссамы Наиля Кумысниковага бирелде. Ул республикада беренчеләрдән булып Булгари халык һөнәрләре иҗади остаханәсен булдырган шәхес. Әнисе артистка Асия Хайруллина 1958 елда Җилкәнсезләр спектаклендә Рөкыя роле өчен Тукай премиясын алган була. 65 ел элек минем әнием Тукай премиясе лауреаты булды. Беренче катын, беренче мәртәбә алды бу премияны. Безнең халыкта яши, ул бик матур күн эшләре. Мин бик шатланам шундый дәрәҗәгә. Азракна шул хезмәтнең бәясе булыр дип. Икенче лауреат чыгышы белән Себердән булган милләттәшебез татар шагыйре Шәүкәт Сибгатуллин. Ул Шәүкәт Гаделша исеме белән иҗат итә. Аучы җыры Шыңгыл Иман капка ачканда Себерем үз җирем шигырь җыентыклары өчен лаек. Бик нык дулкынланам. Бу минем өчен бик зур бүләк. Күренекле архитектор Фирдәүс Ханов архитектура һәм шәһәр төзелеш өлкәсендә татар милли мәдәниятен үстерүгә керткән хезмәтләре, аерым алганда Түбән Камадагы Тукай паркы һәм Җәмигъ мәчете төзелеше өчен премиягә лаек дип табылды. Икенче тормышым башланды. Чөнки 45 ел Түбән Кама шәһәрендә архитектор булып эшләгән дәвердә, шуңа 25 елым был главный архитектор булып эшләдем. Шул вакытта минем 60-тан артык объектларым төзелде. Шушы юлда йөри, шушы юлда эшләрем күрсәтә. Халкымның кабул иткәнен күргәч, мен дә шатланып, безнең эшебезне һәр көнне, һәр ай үзгәрешне күрә халык. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзалары шагыйрь Гыйззатуллина Флора Сабирҗан кызына. Тагын 2 кандидат Флора Гыйззатуллина белән Наил Касыймов татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш керткәннәре өчен Татарстанның халык шагыйре исеменә лаек булды. Һәр вакытта язганда үз халкымны күз аллап язам. Шуңа күрә дә минем әсәрләрем халкыма барып җитә икән. Мин инде үземне исемсез халык шагыйре дип саныйдырыйм. Менә бүген инде исемле официаль халык шагыйре исем алдым. Тантана халкыбыз яратып башкара торган җырлар белән үрелеп барды һәм гадәттәгечә туган тел белән тәмамланды. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.